şәкертләре тырыш хезмәтләре белән тирә юндәгеләрнең ихтирам яулаган алтын туйларына җиткән гаиләләр җыелды. Гади 5 хәрефтән генә торган сүз үзендә нинди олы мәгънә, җылылык һәм рухи күтәренкелек сыйдырган төшенчә. Гаилә иң олы таянычыбыз, ышанычлы сыйыныр урыныбыз. Көнүзен дөнья булып арыган адәм баласы гаилә ышыгында аз гына булса да ял итә. Рухи көч һәм дәрман җыя. Бүген көне мизгелегезнең матур бәйрәме. 50 ел бергә торуңайына сезнең исемнәрегез районыбызның мактау китабына кертелә. Алтын туегыз узын раслап, Районыбыз башлыгы Сергей Дмитриевич Дмитриевның котлауы. Хатын җиткерәбез. Oyalar avuldaşları min sizde bik tәбәкәтле oyalardan so'ning chunki bik yaxshi малайлар, qizlar үстердегез, алар бүгенге көндә авылда, мәчеттә булсалар да бик матур гына итеп гомер итәләр. Сезгә алда көннәрегездә аларның балаларыгызның, оныкларыгызның иелеген күреп, матур итеп, киләсе елларда да шулай очрашырга насыйп булсын.